Хаумығыз қайырлы сағатта мөхтәрәм милләттәштәр эфирда Башқұрттар программаһы. Тапшыруды әдірләусі жади түркім исеменен хідді Рафиқ Ахмачин сәлемләй. Башта оның темалары турасында қысқаса. Дүниякта яшәгән башқұрттар үзләренең киләчәкләре белән горурланып, матур итеп яшәделәр әле. Тәтешле районында Кайпан аруы башкортларының тәүге коры үтте. Башкорт икәнебезне белеп яшәдек. Һәр вакытта татар телендә укысак та. Асқын районы Карткифәк авылы тарихы. Сәсәм, малға в основном, лишний буга, где-то бартын иштәйм. Силәбе өлкәһенең гранитный касабаһы башкортларына күмәк хуҗалыктар калуы кире тәэсир итмәгән. Очень горжусь своим родственникам. Галимьян тагандың варихы ардаклы бабаһы тураһында. Туган яктарга кайтып яшәү теләге бармы? Кыргызстан Республикаһының Жалалабад калаһында яшәүче Клара Әхмәтова ата-бабалар төягенә кайтырга ниятләнә. Шәҗәрәңді, тамырыңды білу, халықтың тарихи хәтерін хүндірмәу. Бұрын ата-бабаларыбыз ырыуның мәртәбәлі шәхестәрін білген, улардың изге гамәлдәрен буындан буынға тапшыра килгән. Гомумән, үткәнен белмәгән халықтың киләсәге лә юк. Ошы фикерде милләттәштәребез башкорт ырыуы Кайпандардың тәүге құрылтайында еткерергә тырышты. Сара Тәтешле районының тарихи авылдарының береһе Бүл Кайпанда үтте. Башкорттардың Рәсәй дәүләтенә кушылган осырынан алып 18-нче буатка тиклем Кайпандардың йөрдәре Кайпан улысын тәшкил итә. Һуңынан ул Танып улысына кушыла. Кайпан ырыу вәкилләре нигезләгән авылдар бүген Тәтешле, Перем краеның көньяк районнарына карай. Кайпан иленең беренче төп исеме Кайбыш. Кайбыш карт бик таза, бәхрүгән гәүдәле, буе 2 метрдан бик күпкә озынрак кеше булган. Кайпан түрәдән башка халыкка, чит халыкка кыз бирмәгән, читтән кыз ярышмаган. Җирләргә кызыгышлар күп булу сәбәпле, һәр шәп бәрелешләр булып торган. Ләкин бердәм халыкны бер нәрсә белән дә куркытып, җирен ала алмаганнар. Кайпан ырыуы башкортларының күршеләре Ирәкте, Гайнә һәм Таныптар. Уларның касандыр Таныптар менән бер олы сиктәрендә торуын исәпкә алып, кайһы бер тарихчылар был ике ырыуды тугандаш дип һанай. Әмма һуңгы осыр тикшеренүләре урындагы легендар риwаяттәре Кайпандардың кыпсак ерлеген исбатлай. Раил Гумерич Кузиев, известный этнограф-историк, тоже подчеркивал, что казанчинцы и вы, кайпанцы, отличаетесь от таныбцев по своему этническому происхождению. Ваши легенды тоже указывают на то, что когда-то парни кайпанцы брали в жены таныбских девушек и вот закрепились на этих землях. У вас очень много кипчакских элементов, степных, южных элементов. Кайпан этнонимы көньяк көнбайыш Башкортостанда еш осрай. Был атама борынгы башкорт ырыуларының бер бүлексәһе буларак та билдәле. Шулай ук башкорт кайпандарын кыпсактарның бер тармагы, Кай кабиләһе менән дә бәйләйдәр. Дур булмаган, ләкин тәрән тамырлы Кайпан ырыуы ентекле тикшеренүләр көтә. Ауның бүгенге вәкилләре милли асылын белеп, башкортлыгы менән горурланып яшәй. Элек әйтсәк без муел дип, хәзер шомыртка әйләнде. Элек без карагат дип үстек. Үскәч народка әйләнде. Элек без менә килмәгән бармыйм дигән сүзләр, хәзер килмим, бармыйм гаиләм бара. Даже мәшкә сүзе, безнеңчә мәшкә инде менә син башкортча бәшмәт, шушы мәшкә сүзе дә безнеке хәзер гөмбәгә әйләнде. Шушы үзгәреш безнең действительно без билки чакта барлыкка килдем. Сугыштан алда, сугыштан соңгы чорларда. Чөнки мәгариф системасы безнең якка бик әһәмият бирмәгән дип шутлаем. Миңа парторг булып эшләргә туры килде. Шушы эшләгән дәврдә бер мәктәпкә кереп, мен сөйләшәм укытучылар белән. Кара такта өстенә язып куйганнар. Туган илем Татарстан дип. Менә шушы әйтә инде, безнең мәктәпләрдә ничек татар теле мәгърифәте нарак безгә үтеп кергәнлеге, шушының аркасында. Менә ул хәзер соңгы вакытта андый нәрсәләр бетте. Действительно, хәзер икенче төрле. Хәзер инде туган илем Башкортстан. Без әле барыбыз да беләбез. Даже Кайпан ырыуы да үзебезнеке туган ырыу икән, төптән белеп үсәбез. Йыйын кызу барды. Милләттәшләребез ил, милләт язмышына кагылышлы мәсьәләләргә битараф калманы. Йыйында катнашучылар Өфө галимдарының Салават Юлаевтың ярдәмчысы, ошо төбәк батыры Алладин Биктугановтың исемен халыкка сыгару, мәңгеләштерү тәкъдимен дәррәү күтәрде. Кор башлыгы итеп Бүл Кайпан авылы хакимияте башлыгы Әнәс Мәгъзумов хайланды. Әле вакытта куанып торам. Ничек дигән вакытта минем шулай алган турган ырыуыбызның баган һәр вакыт үзләренең төпләре белән кызыксынган кешеләребез яшәй. Безнең авыл халкы гомумән дөньякта яшәгән башкортлар үзләренең киләчәкләре белән горурланып, матур итеп яшәделәр әле.
Башкорт халкы күп авырлыктар кисереүенә карамастан барлык хынауларны бердәм һәм дәррәү булу аркаһында еңеп сыккан. Кардәш төрки халыктары ла милләт үтешен тәэмин итүсе төп корал итеп бердәмлекте хайлаган. Мәсәлән, казактарда ырылдаштар бер-беренә ярдәм итеп бер җәмгыять булып яшәй. Һәр ыру вәкиле кардәше өчен яуаплы. Уаттар дәвамы һаналган, халкыбызны милләт буларак хаклаган ырулар принцибын янә күтәреп алһак, башкорттың киләсәге якты буласак. Асқын районы Карткисәк авылы тарихы турында язма мәгълүматтар аз. Билдәле тарихчы Әнвәр Әсфәндияров та авылдар тарихы исемле хезмәтендә халык исәбен алу мәгълүматтарын күрсәтү белән генә чикләнгән. Әмма 1795 елдан башлап 1920 елга тиклем осырды сагылдырган таблица авыл тарихындагы иң мөһим биттәрдә аса. Мәсәлән, унда күренүенсә, бында элек-электән һыу танып, ун танып башкортлары яшәгән. Халык арасында гына билдәле булган мәгълүматтарны безгә урындагы милләттәшләребез бәян итте. Карткисәктә 1870 елда мәсет эргәһендә училище була. 26 елдан һоң ул башкорт мәктәбе дип үзгәртелә. Шулай да авыл халкының үз телендә укуы озакка һуҙылмай. Тиздән мәктәптәргә татар теле индерелә. Ул менә теге әзгенә безнең тел үзгәреше бар башкорттан. Казан китабы белән укыдык бит инде. Уфаның үзендә бик укыта торган китаплар булмады. Барыбыз да аны бер төрле илгәрерәк халыклар сугыш дәврендә, сугыштан алдарак та укыдык без ана шул теге Татарстаннан чыккан татар китабы белән. Нациябыз башкорт булып килә инде. Бындагы авыл халкы элек-электән үзенең башкорт икәнен белеп яшәнеме? Белеп яшәделәр. Безне бүтән мәктәптә укыганда башкорт дип язылып йөрдек инде. Барыбыз да башкорт дигән ситтән килгән кешеләр булмады инде монда. Авылда башкорт теле янә 80нче елларда гына укытыла башлай. Шулай да улар Урал Батыр бәйгеһендә туган тел һәм әдәбияты буенча үткәрелгән төрле конкурс фестивальдәрдә лаеклы урындар яулай. Республика газет журналларында балалар иҗады әсәрләре даими басыла. Башкорт икәнебезне белеп яшәдек. Һәр вакытта татар телендә укысак та, татарча сөйләшсәк тә, без бит тамырларыбыз беләбез башкорт. Шуңа күрә күчү безгә татар теленнән башкорт теленә күчү авырлык китермәде. Чөнки урындагы диалектыбызда безнең башкорт теленә якын. Без саф татарча сөйләшмәйбез. Сөйләшә дә белмәйбез. Менә бит әле сөйләшкәндә дә сөйләшмәйбез дип сөйләйбез. Шуңа күрә безнең телләребез башкорт теленә якынрак һәм үзебез башкорт икәнебезне белеп яшәдек. Илебезне Башкортстан, милләтебез кем? Башкорт. Телебез ниндәй? Башкорт теле. Робыз, балыксы, әйтемебез, асыллар, башкорт токымы, башкорт рухы уның канында. Бүген укучылар тирә-як мөхитте һаклау елына арналган кисәгә йыелган. Тамашасыларга улар был яктарда таралган йола кар һуына баруды тәкъдим итте. Кар һуына бара торган урынды алдан ук әзерләп куйгандар. Шуннан һуң бөтен катын, кызлар, бала-сагалар, яшьтәр, егеттәр кар һуына баргандар, самавырдар кайнаткандар, сәй искәндәр, кар һуы менән биттәрен югандар, кызлар сәстәрен юган. Укучылар тарих менән ихлас кызыксына. Мәсәлән, Алһу Нәбиуллина туган авылы үткәненә кагылышлы күп кызыклы мәгълүматлар туплаган. Үземнең тарихи тамырларымды өйрәндем. Карткисәк үзе каян килеп сыккан аңланым. Олы нәсел, олы ру, олы зат дигәнде аңлатуын белдем. Мәктәп авыл язмышында мөһим урын биләй. Белем усагы гыйлемгә генә юл асмай, ул шәхестең рухи дөньяһы өчен дә яуаплы. Карткисәк мәктәбенең музее авылдашлар өчен бигрәк тә кадерле. 1978 елдан алып тупланган был мөеш урындагы халыктың милли асылын анык сагылдыра. Бында хакланган һәр кумарткы карткисәктәрнең башкортлыгы хакында кычкырып тора. Карткисәк авылы Асқын районында иң борынгы башкорт авылларының берсе булып исәпләнә. Легенда буенча Карткисәк исемле кеше килеп утырган, аның 2 улы, 1 кызы булган. Усман һәм Үтәкәй дигән уллары. Хәзер бездә шундый җир-су атамалары сакланып калган. Усман күл бар безнең якта, шуннан Мәрьям күл бар, менә аның кызы утырган диләр инде. Үтәкәй күл бар, Үтәкәй. Авылдың тагы бер рухи таганы мәсет. Бында 17нче буатта ук иман йорты булган. Әмма 1939 елда ул Совет власы тарафынан кулатыла. Карткисәктә 1997 елда гына янә Аллаһ йорты төзелә. Шулай да авылдашлар динен бер касанда ташламаган. Бүген унда 13 хаҗи яшәй. Коръән уку, ислам тәгълиматларын өйрәнү курслары оештырылган. Унда яшелә, картыла теләп йөри. Мусульман авылы булды инде.
Гел вот мында хазретлер булды. Хазрет бер көсендә мында бит мәдәйник. Элек мәсҗид булмагас, аның яны йортта элек очередь алып менә шулай бәйрәмнәр үткәрделәр инде. Иманлы булды. Менә аны хәзер менә дәвам иттек. Хикәнде узган авыл ахакалы Мине Әхмәт Гыйлфановка авылдың көсле хужалык булган вакытларын күрергә. Гыймаз Садыков исемен йөрткән колхозда хезмәт итәргә насип була. Бүген хезмәт ветераны авылдың борынгы куәтен югалта баруын күреп башына. Колхоз заманында бек күбейді байлық, техникалар күбейді. 16 комбайн бірге ашлық урайдық, суғайдық, илгерейдік. Шул қадар 1500 гектар жері бар ауылның, мұнда колхозның. Ады мына біттенді. Авылығыздың келесегі болыр, алырға яшар деп үмітләнәгеме? Яшьләр эшләдийсә, ике фермерство, хозяйство бар. Алар алып баралар инде менә писән эшләйләр юк кешегә писәннәрен бирәләр, ашлыкны бирәләр. Дәлнәйшә менә техникалар кайтсалар, техникалар яңа комбайнда алды берсе. Яшәргә тиеш инде. Газиз ерен һөюсе яшьтәр ахакылдар өметен акларга тырыша. Авылда ике хужалык эшләй, күпселек халык малсылык, кортсылык менән шөгыльләнә. Мәктәптә бүгенге 76 бала укый. Елда авылда бары берничә абзда өйләр, яңалар төзелеш кертелә, сафка бастырыла инде. Авыл алда көндә сүнмәс, төзелер, зурайыр. Ата-баларның өметен сүндермәсбез дип ышанам. 600-дән ашу халкы булган Карт Китәк авылы әле үдән республика, Рәсәй, хатта дөнья кимәленә танытыр әле. Кызыл районның Уралец совхозы Силәбе өлкәһенең алдыңгы һәм бай хужалыктарының бере була. Хәзер уның исеме лә касандыр данлыклы хужалыкты белдереп торган Тактаташтан юйыла бара. Совхоз таркалгас та бында халык туган төягын ташламаган. Улар үз кәсебен табып, газиз yerендә яшәй бирә. Совхоздың үдәге булып торган Гранитный касабаһында иң күбеһе башкорттар. Ер хуҗаһы булып яшәп өйрәнгән милләттәшләребезгә күмәк хуҗалыктың таркалуы кире тәэсир итмәгән. Улар тиз арала яңа шартларга яраклашып киткән. Сәсә, малга в основном лишний буга где-то бартер иштәем, агазга мы димәгән. Материал, агаз ташыйм, үдем булсам, килограмм. Юлай Латыпов та Юнцел милләттәшләребезнең береһе. 15 ел тирәһе ул халыктан ит йыеп калала хата. Һуңгы елларда был кәсептән килем кәмү сәбәпле яңа өлкә үзләштерә. Ул Магнитогорск калаһына пассажирлар йөртү өчен автобус маршруты асырга ниятләнә. Тиешле документларда туплап беткән, әлегә өлкәннән җавап көтә. Строятся же сейчас в области большие комплексы. Цена упала, уже как бы на промышленное мясо перешли в основном все. Не могу, сидеть на одном месте, вот так вот скажем, точнее, на что-то делать. Милләттәшебез үзе сыгышы буенча Әбьялил районының Күсем авылыннан. Силәбе өлкәһендә 30 елдан ашу вакыт яшәвенә карамастан, туган ере язмышы өчен борсыла. Там раньше было вообще красиво, вот озеро Банное. Сейчас ее просто-напросто загадили, это все вот озеро, вот эти дома отдыхи, частный сектор расстроился. Наш-то народ древний был умнее нас. Деревня наша вот находится километра за 2,5 от этого озера. Значит, старые люди не селились близ озера, как-то берегли эту природу. Касабала Башкортостандан көсеп килүселәр байтак. Уларның күбеһе эш артыннан килгән. 6 кешене алып сыктым монда әсәй. Авырсылык, хугыштан хугыш бетмәгәнне әсәй алып сыкканда бездә бу як. Атай әле кайтмаган турдар мела булды. Безнең атай олырак буга салмадылар аны листующа. Шул без астан үтермәм төяп килеп сыгарды инде. Калган хайыргына егеп алып килеп казактар арасында, монда урыстар арасына килеп шу өйрәнеп яшәп киттек. Бында яшәүче милләттәшләребез үз көнен үзе күрә, тормыштарын үзләре ямлый. Быел улар иман йорты төзү эшенә бердәм тотынган. Глава администрации Любовь Владимировна уныга безгә аркыры торманы. Ыңгай худ башланган инде бул центральный нудында түгел, мына первый отдельный комсомолка дигән жердә шунда бер нигене ятышкына өйдө выделять берде. Бая урынында оформлениеһендә үзе ярдәм итәбез дип зур ышаныс бар инде ул авылга булыр дип әйтәбез. Яшь буынга ла касабала мөмкинлекләре киң. Авыл мәктәбендә самбо, дзюдо, грек-рим көрәше секциялары эшләй. Бында 2 типтәгә якын үсмер даими шөгыльләнә. Компьютерная война идет. Покупают компьютеры детям. Конечно, это очень нужное дело.
Вот. Ну, некоторые увлекаются играми больше. Вот это наш главный бич. Если вовлечь, самое главное, да, он уже как бы вот без этого не может. Это как все равно, что утром надо обязательно умыться, поесть и так далее. Даян Асылбаевка 12 яш. Ул 4-нче ел күнегүләрдә калдырмай йөри. Егеттең тырышлыгы үз һөҙөмтәләрен бирә. У меня были всероссийские соревнования в Магнитогорске. Там я стал двукратным чемпионом своей категории. И еще ездил на первенство Челябинской области в Магнитогорске. Я стал серебряным призером. Гранитный касабаһы башкортлары тормыш агымына бирелеп кенә яшәмәй. Улар язмыш шартын үз мәнфәгатенә бора, кулайлаштыра белә. Курган өлкәһенең Әлмән районы исемдәре тотыш төрки дөньяһына киң билдәле шәхестәр биргән йер. Уларның береһе Манатау авылыннан Шәриф Манатов, икенчесе Тәңрекол авылыннан Галимиян Таган. Икеһе Башкортстан мөхтәрияте өчен көрәшкән. Икеһе Әхмәт Зәки Вәлидидің аркадашы. Безнең хәбәрсебезгә ошо шәхестең тыуган авылы Тәңреколда булырга насип итте. Үкенескә каршы бүген Шәриф Маннатовтың тыуган авылы ер йөзенән юкка сыккан. Галимиян Тагандың тыуган, касандыр Волосудагы булган Тәңрекол авылын халык монда берничә атама менән йөртә. Берәүләр уны Таргул, икенчеләр Кормаш дип тә атай. На берегу озера Таргульского, Тәңреколовского, скажем, по дороге на село Гаитово стоял каменный гранитный памятник. Никакой надписи не видно было. Может, надпись была стерлась, наверное. Говорили, что это могила Тагана. Потом этот памятник снесли. Но я был около него, ходил, посмотрел. Кому помешал этот памятник? Не надо было. Зачем? Там никакой пашни не было, ничего не было. Риваяттәр буенча Тагановтарның бабаһы Таганды бала сагында өс як Таганда табып алган өчен Таган дип исем кушалар. Тагандың ике улы Сафиулла һәм Гырфан туа. Бөек ватан һугышы ветераны Тимергали Таганов уның Гырфан улынан киткән нәсел. От Гырфана пошли мой дед Шариф. Так, потом Гатаулла был, Негамадьян. От Шарифа мой отец Ахмед. От Ахмета я пошел. У Гирфана от Балдыз первая жена, видимо, умерла. От Балдыз пошли. Галимьян вот пошел. В годы гражданской войны ушел с белыми. Жена Магмура была расстреляна в 1938 году. Ну, за то, что Таган бежал за границу. Тагандың икенче улынан таралган буында башкорт халкының ардаклы улы Галимьян Таган туган. Ул күренекле шәхес, башкорт гаскәренең 3-нче полк командиры. Әхмәт Зәки Вәлидидің башкорт мөхтәриятен төзүдәге иң якын фикердәшенә әверелә. Әмма 1919 елның февралендә башкорт гаскәрләре советтар ягына сыккас, Галимьян Таган үзенең полк яугирләре менән Ак гвардия, Колчак гаскәренә кушыла. Ак гаскәр менән сигенеп, Манчжурия аша Япониягә эмиграцияга китә. Даже в истории партии было. Заки Валидов хотел основать самостоятельную Башкирскую республику. Ну, Галимьян Таган был его соратником. Вместе они хотели создать такую республику. Ну, конечно, не получилось ничего, и они ушли за границу. Япониянан Венгрияга китергә туры килә Галимьян Таганга. Венгрияда агротехник университет тамамлай. Әмма һөнәре буенча түгел, Венгрияның милли этнографик музеенда эшләй. Сит илдә баш көлле төрки халыкларының мәдәниятен өйрәнергә тотына. Күп мәкаләләр яза.
очень горжусь своим родственником. Как этнографом, был очень грамотный человек, писал книги. Он даже один раз из Венгрии, из Будапешта, написал письмо моему отцу. И вот он расспрашивал про жизнь башкиров. Эти письма, они были там, в Карпушике, у отца. Не сохранилось ничего. Тимиргали агайдың ата-әсәһенә 1930 елда кулак мөһере һугып Свердловск өлкәһенең Карпуши авылына һөргөнгә ебәргәннәр. Ул 7 ел үҙе һугышта була. Я был тяжело ранен. Сквозное пулевое ранение правой голени касательно с кости. Но меня направили в эко-госпиталь в городе Мичуринске Тамбовской области. А в моей роте меня посчитали погибшим и прислали на похоронку. Галимьян Тагандың фамилияһын бүген Әлмәндә яшәгән һугыш ветераны Тимиргали Таганов һәм уның улдары йөрөтә. Үлемде еңгән фронтовик дип әйтергә була уның тураһында. Ошондай варithтар булганда, дөньяла башкорт этнографы булып танылган Галимьян Тагандың нәселе өҙөлмәҫ. Киләсәктә уның исеме гыйльми хеҙмәттәрендә әйләнеп кайтыр. Сит ил башҡорттары менән танышыу минуттары ла килеп етте. Бүген Skype аша әңгәмәсебеҙ Ҡырғыҙстан Республикаһының Жалалабад ҡалаһында йәшәүсе Клара Әхмәтова. Клара Әхмәтова Ҡырғыҙстанда тыуып үҫкән. Тамырҙары Ырымбур өлкәһенән. Олатаһы был яҡтарҙа репрессия шауҡымынан ышыҡ таба. Клара апайға туған телен өйрәнеү мөмкинлеге теймәй. Ул ҡырғыҙ телендә уҡый, сит мөхиттә тәрбиәләнә. Шулай да туған еле менән бәйләнешен өҙмәй. Быйыл улы Асланды Башҡортостанға уҡырға ебәрергә ниәтләнә. Һаумыһығыҙ, Клара апай, Аслан. Аслан, һин башҡорттар тураһында нимә беләһең? Мне нравится история башкиров. Как мама жила, как предки моей мамы жили давно-давно. Я собираюсь учить их. Аслан, һине киләсәктә Башҡортостан студенттары араһында күрергә яθын. Һинең менән уңыштар теләп хушлашабыҙ, ә Клара апай, һеҙҙең менән әңгәмәне дауам итәбеҙ. Атайығыҙ иҫәнме? Герой труда. Он сейчас жив, 86 лет, здоровый, живый. Олатайығыҙҙың был яҡтарға килеп сығыу тураһында нимә беләһегеҙ? Кеме менен, судан кеме менен өтшкөн, ҡайыҡ менен, лодка менен. Ошон менен өтүп келгенин билет, андан башҡасын атам эстей албай. Ҡырғыҙҙар башҡорттарҙы беләме? Чисто кыргызский разговаривают, все равно же они нам говорят башкир. Участвовала в конкурс учителя, учитель года. Я там тоже про себя сказала, я башкирка, преподаваю по-кыргызски, они все мне узнали, дали мне первое место. Уларҙың башҡорттарға мөнәсәбәте ниндәй? Университетте оқығанда 35 студенттен bir башкырт, 2 казашка, қалғандары қырғыз, 32-сі қырғыз болған. Анда бізден преподаватель айтқан, bir башкырт bir тең, 32 қырғыз bir тең. Одна башкыртка, как 32 кыргызы. Туған яҡтарға ҡайтып йәшәү теләге бармы? Был желание и есть еще. У меня муж получил гражданство из Оренбурга. Российский гражданин, мой муж. Я тоже хочу, конечно, родина. Республикала йәшәүсе милләттәштәребеҙгә ниндәй теләктәрегеҙ булыр? Башкорттар өзүнүн башкорт экенине сыймыктансын, өзүнүн жеринде жашаган үчүн бактылуу болар. Биз башка жерде жашайбыз. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, Клара апай, киләсәктә беҙгә ватандаш булырға насип итһен. Һау булығыҙ.
Башкорттар программаһының сираттагы сыгарылышы тамам. Интернетта безне www.tvhadıq.rb.ru сайтында карагыз. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-7392. Теләк тәкъдимдәрегездә әле экранда күренгән электрон адрес кала ибәрергә мөмкин. Бунан тыш безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты ла бар. Уның адресы Башкорттар-Хадык TV. Бер аҙнанан яңынан осрашканга тиклем. Һау булыгыз, дөньяны башкортса карагыз.